Кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, картатайыбыз Фәнил Сафа улы Әминовты 75 яшьлек күркәм гомер байрамы менән тәбрикләйбез дип башлана сираттагы хат юлдары. Якыныбыз 1946 елның 1 октябрендә Кушнаренко районы Рәсмәкәй авылында ишле гаиләле 5-нче булып дөньяга аваз ала. 9 класс белем алгас, 1963 елдан алып 1965 елларга тиклем Өфө каласында ташсы-монтажсы һөнәрен үзләштерә. 1965 елдан 66 елларга тиклем ватан алдында хәрби бурысын үтәп кайтып, Сакмагышта механизатор һөнәрен үзләштерә, һуңыннан баш калала төзелештә эшләй. 3 ел дәвамында киске мәктәпкә йөреп белем ала. Тырыш атайыбыз буның менән генә туктап калмай. Шоферлар курсына языла һәм радиомеханик һөнәрен дә үзләштерә. Якыныбыз уңган, тырыш, бетмер генә түгел, уңышлыла. 30 тинлек лотереяга Москвич 412 машина һонота. Шатлыкка бәхет өстәп 1970 елда Кырмыскалы районы Карлыман авылыгы Рәйсә Рәшит кызы менән бер күрүдә яратып гашык булып тормыш көтә башлайлар. 3 елдан Рәсмәкәй авылына кайтып төпләнәләр. Әсәйебез менән бергә 3 кыз, 2 малайга гомер бүләк иттеләр. Тырыш атайыбыз менән әсәйебез үз көстәре менән таштан йорт халып инеп ярты баваттан ашау. Кулга-кул тотынышып, безгә өлге булып тормыш көтәләр. Атайыбыз кайда гына эшләмәһен, мактауга лаеклы кеше. Күптән хаклы ялда булуына карамастан, бер генә минутта тик турганы юк уның. Әлеле эре мал-туар тотып, зур бакса үстереп тормыш көтәләр. Безгә 5 балаларына кулдарынан килгәнсә бар яклап та ярдәм иттеләр. Йорт халу, мунса, гараж, харай төбегәндә атайыбызның кул көсе китте. Бүгенге көндә Фәнил Сафа улы 16 ян-янсәргә, 9 бүләгә бәхетле улатай. Котлы булһын атай туган көнең, гөл сәсәктәй үтһен һәр көнең. Корыстыкы булһын тазалыгың, кояштыкы булһын гомерең. Сәстәреңдә атай салбас хала, күңелең һаман яшь әле. Янең тыныс, тәнең таза булһын, кайгы хәсрәт күрмә яшь әле дип, елы истәлекле хаттарын тормыш иптәшегез Рәйсә, кызларыгыз Гөлсәсә, Гөлназ, Фәнисә, улдарыгыз Фәнис, Фәнзил, кәүдәрегез Ришат, Зәхим, Рәмзил, килендәрегез Эльза, Гөлшат һәм барлык ян-янсәрләрегез yetkерә. Şeşlerimden sıpıyıl minin, Eytmimin ağır süzlerden. Kineşlerin birir kineşler, Мәңгі житер тұрмыш итерге. Рәхәт яшәр бу җирдә, бәхет кебек кирәк ул безгә, кирәк гомергә. Salgan mişke ak güneş, Əti birə bizgə dilmlər. Öyünün yemi ətim bulğanğa, Gözləri biz güləş uğada. Рәхәт яшәр бу җирдә, бәхет кебек кирәк ул безгә,
çaklarda Durmuşumun diregi bulup Yaşayıp yoktu dünyada Kulların kuyar uyinime Nişik rahat yaşar bu jirde Baxıt kibik kirek ul bizge Etti kirek ömürge Kulların kuyar uyinime Nişik rahat yaşar bu jirde Baxıt